Һәр авыл үзенчә нигезләнгән булуы һәм нәкъ шул манзарада, нәкъ шул мозаикада кешенең тирә-яктан хозурлык эзләү теләге, омтылышы белән балкыган күзләре алмаларында чагылышы ягыннан башка бер кайда да кабатланмаслыгы белән матур. Каскаш елганың ярлары иң текә җирендә урнашкан Мәртен авылында башка торак пунктлар белән бутау яки чагыштыру мөмкин түгел. Ул үзенчә, кешеләре шулай барлыкка китергәнчә, мәртенчә булуы белән матур ул. Саба лесхоз юлыннан уңга борылып, туктарга таба төшә башлагач, үзеңне ниндидер тирән үзәнлеккә якыная баргандай хис итәсең. Туктарны чыгып мәртенгә җиткәндә бу тойгы тагын да көчәя төшә. Юлыңны җир дигән мәгърур планетаның үзәгенә таба дәвам иткән кебек буласың. Күңелеңнең әле үзең дә аңлап бетермәгән талпынуы белән гашыйк егет үзенең сөйгән кызына ачканда гына була торган калтырану катыш тирән дулкынлану аша синең күзләреңә серле бер манзара килеп бәрелә. Йөрәгең бу кичерешләрнең әле озак-озак дәвам итүен тели. Гомумән, Мәртеннең манзарасын тасвирларга җан эретерлек сүзләр, сурәтләргә чагыштырулар, метафоралар, метонимиялар, перифразлар, эпитетлар җитми. Күңелеңнең кайсыдыр төше белән шушы авылда тумаганыңа, тау битләрендә җир җиләкләре ашап тәгәрәп үсмәгәнеңә, бала чакта төз нарат, көяз чыршы урманлыклары арасында адашырга теләгәндәй онытылып йөрүдән мәхрүм калуыңа үкенеп тә куясың. Мәртендә генә төнге күктә йолдызлар кайдагыга караганда да яктырак җемелди. Көне буе исеп арган җил дә биредә генә тынлык куенына кереп, тыныч йоклый ала. Күңелдә җыр туа. Эй Мәртенем, минем Мәртенем, нигә синдә генә икән? Ничә еллар эзләп таба алмаган асыл таштай Мин белгән вакытларда, мин бала вакытта, мин 4-5 яшьлек вакытларда балчыктан ясалган тавык була торган. Анда өскәрәк мендәш бар янда куян фирмасы. Ondan соң инде анда елга шикелле җир бар. Аның тиягында сарык фирмалары, сыер фирмалары бар иде. Менә әтинең фирмасы да бар иде шундый битендә, анысыларын мин белмим. Бу менә тавык фирмалары, куян фирмаларын бик әйбәт хәтерлим. Аларын инде менә ondan соң тиякка таба алма бакчасы ясый башлаганнар иде дигәнне сөйли бит ул аны. Алма бакчасы барып чыкмады ул. Анда сарыклар алма агачларга үсәргә ирек бирмәде. Тыккан алма агачларын кимереп, бетеп, ашап бетереп, ул оешып бетмәде. Менә бу тирәләре шулай. Әле без бала чакта анда менәдер ик, фермага отлар абзарда бар янда да күп кенә. Язгы ташу вакытында су менә шушы тирәгә хәтле менеп агадыр. Элек яз көне даже шундый якта кунып эшлиләр хатын-кызлар. Чөнки елга аша чыгып булмый. Шундый хәлләрне әзрәк хәтерлим. Мин 1-нче класска, 1-нче сыйныфка укырга килгән мәктәп элек. Монда мәктәп 2 класс бар иде, һәм библиотекасы бар иде. Пишмактагына инде районның пишмагында. Һәм монда чәй кайната торган чәй йорты бар иде әле. Балаларга чәй кайнатып шунда һәрбер класска шуннан чәйникләр белән классларга ташыйдыр йорт кешеләр. Монда шулай. Аннары да мәчет бар иде. Ул мәчеттә 3 класс бар иде. Аларда инде баласына әзрәк булган классларны укыталар иде. Менә мин үзем анда мәчеттә укыдым, монда башлангычта укыганнан соң 4-тән 8 класска андагы мәчеттә укыдым. Анда инде шул без класста 21 бала идек. Менә 19 гына бала булган класс пишмактагы кичкенәрәк класста укыйдыр иде. Аннары уртача 2 класс бар иде яңадан. Әле аның мәчеттән чыгып, озан әйтә торган ни дә бар иде. Ул инде архив шикеллерәк булып, кирәкле документларны саклый торган бүлмә булып торадыр иде. Аннан соң менә бу мәчет урынында бар иде, мулла йорты дип, аны әтиләр мулла йорты дип әйтәләр иде. Без инде анда учительский бар иде, һәм мастерской бар иде. Мастерскойда инде без куна такталар ясарга өйрәндек, көрәк саплар ясадык. Шундый диләр, аннары чаңгылар шунда торадыр иде. Шуннан чаңга алып, тауга шуарга барадык физкультура дәресләрендә. Ondan соң инде монда балалар белән ажаган үткәргәндә, ажаган уеннар бик күңелле буладыр иде. Ул бүтән теге як басуларны, үске якларны әйләнеп яшәргә
Uşitskiga her günne dijur kişi, mektepte klasda dijur kişi jurnalını itip koyadır ya. Jurnallar Uşitski'de dura. Şundan irte bilen ders başlangança barıp ap bile. Ondan sonra indi dersler bitkeç dijur kişi şunu itip koyadır ya. Ondan bilen boşluğa elek gibetinin ni görünüp dura. İski gibet ne onda gibet var ya. Gibet boşta bir dur şekilli ya. Onlar böyle hazır gibetler var şu yok indi mında. Menda indi deputat galiflar diye bilen oturlar isimli getirip koyuldu o yerine varıp kalasak. İşte onda nişe kişi kendine kandırından iyinde yazılganından iyi. Ne ona dokunuşum oydu başlılar. Ve ha masamanın kulu. Nasıl bağlar uşaktı ya. Yaktaşlarga mäңгилик toqtaşlar mine onda suquşta ölenlerinin isimleri yazılgan. Suquşta ölenlerinde hem onda koymuş. Vafat bulganlarının da isimleri yazılgan bu da vakışında bundan yaraqları göstermeyin. Bunda bor indi başlagan. Mine şu hallerinde siyona meştebisinde Ağırsı opa bari. Korkak kurup tutkanlar da bir usta bilgen bir ne bulan oldan kuşu bulan korkak günleşip de iki kız korkak batır tutkanları. Adam bütün şiş çıkıp o kadar iyi. 40. yılga ne bari kızımız var daha onda tepi 20. Onu irtebire barışır zirik sazan bir kuterip kuzgalaklar neler enisler ziyip o kaytatıranıyım ortarkansı balalara. Kansı bir o soğuş vakitte kursetti bizi. Biz aeroplanlar kursek zirge yatadır yakını. Uysuğura zirlerge zilgana olarak bulup durgan zirlerge yatadır. Kurkadır yakbek. Kiş bile soldatlarga eni bir yere beylidir. İki barına kıytıp. Kurtağata durgan itip. Benim de erliğe bire yersen şeyde beylep sattım ben. Bir de dik durmadım indi. Yani şurayı yarattı, işleten yine yarattı. Yani. Beş bala kaldık. Bizim soğuş yılında da nık malaylar üskeriyken. 2 marak üstümüzde. Birisi Nurten isimli, birisi Züfer isimli. Züfer'i traktöristler okuttu. Okudu da ansız bir başı oldu. Nurten nice yıl şaktı da birimde zirlendiğinde, birimde öldü. Kizil şaktısında. İşçen bağlar, bizim yani işleyenliğine yarattı. Alak şalak yergenliği yaratmadı. Şu ayetimi isterdi dedi. Merhum. Allah'a şükür. Hayrettin. Öğrensiyelim olduğunu umartaşısı etti. Bir şey umartaşıp bek zorlap bittiler ki. Uzatkanda da kimler bek halık bir kere tetini. Hazırda sililere sunu paçuklarından da paydaları tuktar şişmesinden tuktar şunliğinden de paydaları okleleri. Baksana niske kulliyeti bir nikse var ya
Şişme bizim hazırda var o korasına var. Şrankaları tuzgandırıyla sonra yağından çıkar. Onda erek xon diyen kişiler yaşayan işte kuğulganlar şuradaki meselerini kuğanlar boyda tirin ne şunu oğulga xot jibergen ne xotunu xon dirat işlerinde kıskırışa turnalar Zirip satlar olanlar haman işte turalar. Xon diyen kişilerde bulanadı. Üstüne bu pasatkini uzup bir şişme zırga şuna çığa, şunda üstte bulanadı. Benim malayaydı, onda türlü ileride çığadır yani. Xon diratı şunda bulanadı. Biz kızı bütkende göredir itti. Kişi ileride çığa.